Сейдәштән сәлам. Идел журналының Милли Кыт проектында татарлыкны шәһәр көнкүрешендә эзлибез. Һәм татар элементларын гадәти тормышта ничек кулланып булуын исбатлыйбыз. Дуслар, карагыз әле, мин нинди матур татар йортын таптым. Гафу, бу татар йорты түгел. Татар йорты түгел? Ә кемнеке соң ул? Ну, бер урыс врачының йорты. Татар бистәсендә гомумән шын кешеләр яши торган агач йортлар бик аз. Яшь кызлар үзләренең бирнәләрен монда әзерләгәннәр һәм саклаганнар. Менә бу орнаментлар, бу театраль маскалар. Бу елмая, тегесе моңсу, ана күрәсең. Ай, кайгылам. Бу бульвар Абсалямовның Акчәчәкләр әсәренә нигезләнгән. Тәңкеләрдән ясалган. Милли Кытны карап, үзегезне һәм тирәгезне өйрәнергә, бу видеога лайк куярга онытмагыз. Тиздән кабат күрешербез.